Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Атадруна мал гыйба? Зикрука ахака бима якрах." Гайбәтнең нәрсә икәнен беләсезме? Бу шулдыр. Кайчан син кардәшең турында аңа ошамас әйберне искә аласың. Син бу нәрсәне искә алганда, бу кардәшең яныңызда булып, әгәр бу аңа ошамаса, димәк бу була гайбәт. Бу була гайбәт. Һәм без беләбез, гайбәт бу зур гынахларның берсе. Зур гынахларның берсе. Һәм шулай ук сахабалар Пәйгамбәрбездән сорадылар: "Я Аллаһның илчесе, бу мин әйткән әйбер кардәшем турында, бу кимчелек чынлыкта хак икән, чыннан да бу кимчелек анда бар икән, бу гайбәт буламы?" диделәр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр син искә алган нәрсә кардәшеңдә юк икән, димәк бу була яла ягу була, ялган була. Аның турында, синең кардәшең турында ялган тарату була. Әгәр син сөйләгән кимчелек кардәшеңдә бар икән, бу гайбәт була."